Шаллыда ішкі эшләр, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре, социаль хезмәткәрләре янгынга каршы рейдлар оештырды. Яңа ел чыршыларын дөрес итеп урнаштыруга игътибар итәләр. Пиротехниканы куллану кагыйдәләрен кабат искә төшерәләр. Яңа елны каршылаганда һәм каникулларда янгыннардан саклану чаралары турында белешмәләр тараталар. Пиротехника салюты күптән инде яңа елны күркәм итеп каршылау символына әйләнде. Декабрьдә Шаллыда пиротехника сату кибетләрендә жанлылык, сатучылар кагыйдәләрен аңлатырга, сертификатларны күрсәтергә тиеш. Ограничения есть по возрасту, от 16 лет продаем пиротехнические изделия. Пиротехника кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләренә игътибар итү мөһим. Сертификатларда барысы да ачык итеп язылган. Половина коробку ее закопаем в снегу плотно, чтобы она держалась хорошо, чтобы ветер ее не качала. Пиротехника тартмасын кары эченә куярга кирәк. Җил буранда ул нык беркетелгән булырга тиеш. Пиротехниканы балконда, машинада, гаражда тотарга ярамый. Бу урыннарда саклау янгын чыгу куркынычын арттыра. Шулай ук балалардан да ерак яшерергә киңәш итәбез. Янгын куркынычсызлык кагыйдәләре турында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре дә искәртә. Яңа елны каршылау һәм каникул көннәрендә алар махсус янгынга каршы режим чараларында катнаша. Кагыйдәләрнең үтәлешен контрольдә тоталар. Будут также проводиться рейды по выявлениям. Шулай ук тиешле булмаган урыннарда пиротехника әйберләрен куллану, сату очраклары буенча рейдлар үткәрелә. Административ йогынты чаралары буенча сөйләшүләр оештырыла. Шаллыда пиротехниканы бары тик эш урында гына куллану рөхсәт ителә. Булар Җиңү паркы, Раскольники фурамындагы шәһәр пляжы һәм ГЭС бистәсендәге строитель стадионы янында. Әлеге урыннар махсус янгын сөндерү чаралары белән җиһазландырылган. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Шаллы шәһәре.